Хәйрле кеш НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Изге эштән читтә калмыйлар. Безнең носки бәйләүчеләребез дә бар, Аллага шөкер. Төзүчеләр бистәсендә яшәүчеләр хәрбиләргә ярдәм әзерли. Сораулар кабул ителә. 9 апрельдә НТР 24 каналында Ратмир Билеев белән туры эфир узачак. Уңайлы һәм заманча дизайнлы. Шәһәрнең 60 еллыгы уңайыннан трамвай паркында масштаблы капиталь ремонт башланды. Яңа алдау схемасы. Мошенниклар балалар аша эш итә башлаган. Ышан сәламәт бул акциясы. Түбән Камалар тонометрларның төгәллеген бушлай тикшерде. Төзүчеләр бистәсендә яшәүчеләр исән калу беләзекләре, маскировка шелтәрләре үрергә өйрәнделәр. Осталык дәресен игелекле йөрәкләр төркеме активистлары белән Азамат яшүсмерләр клубы берлеклә оештырды. Әбиләр, апалар яңа шөгыль үзләштерүләренә шат. Хәрбиләргә махсус операция башланганнан бирле ярдәм итәләр. Бу хакта алдагы материалда. Чыгарып бетерегез. Җигегезне чыгарып. Игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары төзүчеләр бистәсендә яшәүчеләргә исән калу беләзекләре үрергә өйрәтәләр. Ул көн күрештә дә, яу кырында да кирәкле әйбер. Беләзекләрне хәрбиләр даими сорап торалар ди волонтерлар. Аның ярдәмендә жгут салырга, носилкалар ясарга мөмкин. Икенче тапкыр күрәм, но бер кайчан да ясаганым булмады. Менә хәзер Сәлим апа шәһәрдән өйрәтергә килдек ди. Менә ана ул өйрәтә, булай өйрәнергә ничу, әйбәт өйрәтә. Ирәнербез Ходай язса, булышырбыз. Күрше өстәлдә коры душ җыелмаларын тутыралар. Комплектта тукма кисәге, махсус сыйыклык сындырылган салфетка һәм куллану буенча инструкция. Берничә минут һәм коры душ әзер. Волонтерлар эшнең мөһимлеген аңлыйлар. Бергәләп менә Азамат подростковый клуб белән Азамат библиотека. Монда безнең җыелалар, хатынлар китапханәгә килә торган клуб «Поговорим» дигән инде татарча урысча апарам. Менә без чебурашкаларны бәйләп җибәргәнек, армейский сухой душ. Менә бүген өйрәтәләр безне маскировочные сети үрергә и браслеты выживания. Мондый мастер-класслар даими оештырыла. Волонтерлар коры душ, исән калу беләзекләре генә түгел, окоп шәмнәре, маскировка шелтәрләре ясау серләре белән дә уртаклашалар. Төзүчеләр бистәсендә яшәүчеләр яңа шөгыль үзләштерүләренә шат. Хәрбиләргә махсус операция башланганнан бирле ярдәм итәләр. Хайран күп суммада без уже акчаларда ярдәмендә җибәрдек. Аллаһа Тәгалә инде тизрәк шушы сугышларның, шушы операцияләрнең бетүен безгә ярдәм итсен. Аллаһа Тәгалә белән без һәр вакыт бергә булырбыз. Аллаһа Тәгалә безне ишетер. Бу сугышлар тизрәк бетәр, шушы операциялар. Бүтән төрле менә браслет үрергә дә өйрәнербез, Алла теләсә. Носкилар бәйләр өчендә без кызлар белән сөйләшәбез. Аларга җипләр әзерләүдә, җипләр мөмкинлек бирүдә. Безнең носки бәйләүчеләребез дә бар, Аллага шөкер. Игелекле эшкә теләге булган һәркем үз өлешен кертә ала. Осталык дәресләре Химиклар проспектындагы 72 адресы буенча урнашкан гуманитар ярдәм пунктында да үткәрелә. Волонтерлар үзләре дә адреслар буенча чыгалар. Гөлия Нигъматуллина, Гөлназ Жаббарова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Шәһәрнең 60 еллыгы уңайыннан Түбән Кама электр транспорты предприятиесендә күләмле капиталь ремонт эшләре башланды. Яңартылган беренче трамвай 1 майда рейска чыгачак дип көтелә. Бүген вагонны Ратмир Билеев карап чыкты. Модернизация кысаларында җәмәгать транспорты салоны тулысынча яңартылган. Климат контроль һәм видео күзәтү җайланмалары урнаштырылган. Юл йөрү өчен түләүнең кондукторсыз системасы кертелгән. Иминлек мәсьәләләренә аерым игътибар бирелгән. Быел барлыгы 20 вагонны яңартырга ниятлиләр.
Мошенниклар яңа схема буенча эшлиләр. Хәзер алар мәктәп укучыларын алдылар. Начар ниyaтле затлар балаларга шалтыратып, үзләрен белем бирү йорты хезмәткәре дип таныштыралар. Электрон көндәлек яңартылды. Анда теркәлү өчен SMS-тагы кодны әйтергә кушалар. Шуннан соң сөйләшү үзелә. Берникадәр вакыт үткәч, икенче шалтырату килеп ирешә. Әти-әниең акчаны чит илгә күчергән. Бу законсыз гамәл. Җәзадан котылу өчен акчаны башка счетка күчергә кирәк дип ышандыра. Куркып калган бала җинаятьченең барлык күрсәтмәләрен үти. Түбән Кама урман хуҗалыгында яңа җитәкче бу вазифага Руслан Муллаханов билгеләнде. Бүген шәһәр администрациясендә Түбән Кама мэры Ратмир Биләев һәм Татарстан урман хуҗалыгы министры Равил Кузюров катнашында эшлекле киңәшмә узды. Белгечләр узган елда башкарылган эшләргә йомгак ясадылар, киләчәккә планнар кырдылар. Хәзер төп бурычларның берсе янгын куркынычсызлыгы чараларын көчәйтү. Быел 200 гектарга якын мәйданда зур күләмдә ağaçlar oturtup планаштырыла. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса шалтыратыгыз, языгыз килегез безнең номер 8 917 90 73 077. Түбән Камалар иде кулланыла торган тонометрларның төгәллеген бушлай тикшерә алды. Безнең шәһәрдә ышан сәламәт бул бөтен Россия акциясе узды. Белгечләр аппаратның төзеклеген карадылар, әлеге җайланманы куллану буенча киңәшләрен бирделәр. Бу хезмәттән дистәләгән кеше файдаланды. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Верхнее занижает. Когда будете давление мерить, прибавьте на 10. Это все в допуске. Это хорошо. Приборның төгәллеген тикшергәннән соң Росстандарт белгече Лариса Никоновага җайланманы куллану буенча үз киңәшләрен бирә. Кайбер кимчелекләр ачыклана. Это ваш второй. Смотрите. Также только верхняя ножка плюс 8. Допуск вообще 5, грубо говоря. Чуть-чуть. Здесь это все. Тонометрларының эшчәнлеген тикшерергә теләүчеләр күп була. Белгеч фикерен тыңларга өлкән яшьтәгеләр генә түгел, яшьләр дә киләләр. Шанычлы бул, сәламәт бул акциясе бер юлы 5 шәһәрдә үтә. Артериальное давление, пульс очень важное значение. Кан басымы һәр кешенең сәламәтлеге өчен бик мөһим. Без бу акцияны ел сайын үткәрәбез. Түбән Камаларга ярдәм итәргә шат ди Ильяс Гыйльфанов. Медицина приборларын бушлай тикшерделәр, дистәләгән Түбән Камала белгеч киңәшен тыңлады. Акцияның максаты Россиядә яшәүчеләргә йөрәк кан тамырлары авыруларын кисәтү өчен көн күреш тонометрлары күрсәткечләренең төгәллеген даими тикшереп торуның мөһимлеген җиткерү. Гөлия Нигъматуллина, Вера Муратова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. 9 апрельдә НТР 24 каналында Түбән Кама муниципаль районы башлыгы Ратмир Биләев белән туры эфир узачак. Әңгәмә темалары төрле. Йорт тишек алларын һәм җәмәгать киңлекләрен төзекләндерү, юлларны һәм тротуарларны ремонтлау, шәһәрдә узачак чаралар, шул исәптән 9 май бәйрәме, язгы ташуга әзерлек, иминлек һәм экологик мәсьәләләр, киләчәккә планнар. ВКонтакте социаль челтәрендәге НТР 24 аккаунтында беркетелгән пост астында сорауларыгызны һәм теләк тәкъдимнәрегезне комментарийларда калдыра аласыз. Программа кичке сәгать 7-дә башлана. Әгәр сезгә яңалык ошалса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.